Исәнмесез. Безнең ансамбль репертуарында той деген программа бар. Бу программа өстендә эшләгәндә без Фанзилә Хакимовны чакырган идек, консультат итеп. Ул инде безгә тәкъдим итте Себер татарлары туйлар турында бу программада күрсәтергә. Ни өчен бу кызык? Минем җавабым ике өлештән торыр. Беренче өлештә гомумән туй йоласы. Нәрсәсе белән кызык? Бүген көндә әгәр дә без сакланып калган йолаларыбызны барласак, күпмедер дәрәҗәдә үзенең аутентик дип әйтегәндә ышанулары белән, идер җырлары, такмаклары белән әле хәзердә бер кадәр үзенең тулы канлы кыяфәтен тотып торучы йолаларыбыздан ул туй йоласы булыр. Бу бер. Икенчесе, туй йоласы һәр халыкка хас бердән, икенчедән ул адәм баласының иң мөһим этапларын билгеләүче бик тантаналы йола. Туй булдымы, димәк илдә тыныч. Туй булдымы, димәк илнең дәвамчысы бар. Туй булдымы, илнең менә дигән егете, менә дигән кызы бар. Туй булдымы, туйдан соң аның баласы, әле генә үзенең кызын кияүгә биргән, улын өйләндергән ата-ананың оныгы булачак. Бу кавымның, халыкның, милләтнең, илнең иң зур миссиясе, ягъни кешелекнең дәвамы миссиясын билгеләп тора торган иң игътибарга лаек һәм иң затлы, күп кунаклы, күп бәйрәмле, күп сөенечле һәм искиткеч күп ышануларга бай менә шушындый бер йола. Инде кирәк Себер татарларына. Себер татарлары тәкъдим иткән вакытта, әлбәттә безнең утырып сөйләшүләр булды ансамбльдә. Туй кирәк иде, менә Казан татарларын, теге этник төркемнәрне, бу этник төркемнәрне күрсәтсәк идек дип без инде аны уйлаган идек башта. Барлык татар халкына хас булган этник төркемнәр белән чыгарбыз дип аннары аңладык. Бу берничә көнгә сузыла торган күренеш була икән. Һәм инде тукталдык Себер татарларына. Себер татарлары дигән вакытта Себер татарларының туйлары, алар менә безнең бүген көндә җыелган материал нигезендә барласак, музыкаль яктан, һәм шул ук вакытта музыкаль як дип әйтәбез, аның бар җыры бар, аның бар музыкаль инструменталь дип әйтегәндә көйләре һәм бар уен үзе, биюе бар. Бию барышында, туй барышында күрсәтергә мөмкин булган гамәлләр бар. Ул гамәлләрнең һәрберсенең асылында сүз, җөмлә, дәрт, ышану, шул ук вакытта шатлык, шатлыкны белдерә халык һәр вакытта биюе белән. Менә шушы җанлы, бүген көндә без кая вакытта теге сүлпәнләнгән татар җанын Себерләрнең тидерү белән дәртләндерик әле дип, бердән, икенчедән Себер татарларына хас музыкаль картина да бик үзенчәлекле. Анда без борынгы пласны да, анда без көнчыгыш белән борынгы татарларның элемтәләрен без көй аркылы ишетәбез. Һәм шул вакытта без ишетә алабыз, анда гаҗәп кызыклы бик борынгы Алтай төркиләр белән элемтәләрендә. Менә бу борынгылык белән бер кадәр 19 гасырга кадәр, аны 20 гасырның башына кадәр килеп җиткән музыкаль әсәрләребез безнең тупланмаларыбызда бар. Бу инде әлбәттә безгә бик зур ярдәм булды. Ни өчен? Чөнки теге исә бу күренешкә тотынганчы безнең өчен менә ансамбльдә бу программаны әзерләгән вакытта төп максатларыбызның берсе булды Себер телен дә яңратып алу. Себер татарларына хас рухны бирү һәм шул вакытта Себер татары белән Казан татарын битәрбез бу проектта аларны милләт йоткысы буларак бирәбез. Чөнки Себер кызын Казан татары үзенә хатын итеп ала. Һәм инде монда Казан байы, Себер байы үзенең бөтен булганлыгын, мин кызымны Казанга затам, әтегесе мин кызымны Себер байыннан алдым дигән, менә шушы татарга хас булган матурлыгыңны, байлыгыңны, тормышыңның бәрәкәтен, үзеңнең кавымыңның булганлыгын, бөтенесен менә шушы әлеге концепцияга без утыртырга тырыштык. Әйтик, Себер татарлары ул туй йоласы менә тулы бер картиналы күренеш дип әйтмәс идем. Ни өчен? Чөнки Себер татары үзе бик күп төрле. Әйтеп китик әле, нинди төрлеләр бар аның? Әйтик, мәсәлән, менә без керттек композицияга, әлеге программага
Сибир татарларында бик киң таралыш тапкан, кыз озату вакытында җырлана торган яр-яр җырлар. Яр-яр ул безнең Урта Азия төркиләренә хас. Әйтик шул ук үзбәкләргә, без беләбез, Сибир татарының билгеле бер җирлекләрендә борынгы Ефәк юлы буенча утырган элекеге сәүдәгәрләр, байлар, алар инде менә шушы сәүдә итү юлында зур-зур авыллар төзегәннәр, һәм инде аларны бүгенге көндә сартлар диләр, шартлы әйтсәк, шартлы гына атасак, бүгенге көндә алар кемнәр сартлар? Ул үзбәкләр. Һәм инде менә ул шушы үзбәкчә яр-ярның гаҗәп кызыклы Сибир җирлегендә Сибир көючә, ритм үзбәкчәдә, ул беркадәр татарчада. Гаҗәп кызыклы. Менә без аларны да керттек, чөнки ул Сибир татарына хас. Әйтик, менә бер төркем Сибир татарлары йоласында анда гаҗәп кызыклы хәзердә сакланып, хәзердә дигән сүз монда шулай шартлы. Без нигезгә 2020 елда әзерләнде бу проект ел буе. 2020 елдагы туйны түгел, 19 гасырның соңгы ширеге һәм 20 гасырның беренче ширегенә кадәрге булган менә шушы 50 ел дәвамында язып алынган материаллар нигезендә без менә бу Сибир туен яктыртырга тырыштык. Анда Тубыл, мәсәлән, Тубыл ягы татарларында, аны без инде теге Тубыл татарлар дип әйтәбез, ул Тобольск шәһәре буйлап утыручылар, бер өлеше аның Ишим елгасы буйлап утыручы татарлар, алар шулай күп катлы, үзләренең этник тамырларында дип әйтик инде. Менә анда туйга әзерләнү, кызны сорап килүләр, кызны алу турында инде килешү куюлар, алар бөтенесе бәйрәм кыяфәтендә. Анда искиткеч кызыклы ритуаллар бар. Һәм инде әлбәттә иң зур тамаша ул кызны алып китәргә килү. Анда егетнең аларда бездәге шикелле без Казан татарлары кияү егетләре дибез. Аларда кияү егете дигән сүз юк, аларда бар нүгәрләр. Нүгәр ул кияүнең җан сакчылары. Ул менә теге хәрбиләре шикелле. Ул кияүне бер кая җибәрми. Кияүне саклый, чөнки борынгы заманнардан бирле бу кияү бу кәләш белән кавышса, ул бит ике кавым зурая, ике кавым да зурая. Шуңа күрә кавымнар дөньясы ул бит әле бик табигый, хәзердә шулай көнчеләр, дошманнар дөньясы. Шуңа күрә нинди дә булса берәр төрле начарлык эшләмәсеннәр дип, нүгәрләр алар саклап киләләр. Һәм менә шушы нүгәрләрнең кызны алырга килгән вакытта, кыз йортына килгәнче, аларның факеллар яндырып, төнлә белән, факел белән, шәмширак диләр алар аны. Шәмширак дигән җыр да бар. Гаҗәп кызыклы җыр бар. Һәм шушы шәмширакларын яндырып, шәмширак дигән вакытта ул теге таякка утыртылган бер кадәр шыралар белән факел ясыйлар. Һәм менә күз алдыга китерәсезме, Сибир татарында кызны шулай алырга килгәннәр. Төнлә белән кияү типсәү җырларын башкарып, кияү типсәү дигән җыр, кияү җырлый торган җыр түгел, нүгәрләр җырлый торган. Һәм шушы факеллары белән бер өйдән кызның йортына кияү типсәү, алар җырлый, без киләбез, без кызны алырга киләбез дигән менә шушы гаҗәп үзенчәлекле ритмнар белән алар киләләр менә бу кыз йортына. Кызны аңа кадәр инде әзерлиләр. Кызның әзерләү гомумән менә безнең татар халкына гына хас түгел, ул гомумән Идел буе халыкларының бөтенесенә диярлек хас күренеш. Ул безнең сакланган мишәр 20 гасырларының урталарына кадәр ул сакланган. Хәтта 70 елларда да 20 гасырның бу еланы башкара торган булгандар. Ул кыз узату җырлары. Монда да, Сибирдә дә ул кыз узату сыктаулар бар. Анда бар ананың сыктавы, ана кызы белән ул сыктау дигән менә ул елау. Кызны елаталар. Монда кыз, без әйтәбез, кыз елаталар дип. Кызның елавы үзе бик күп түгел. Анда кызның җарияләре дип әйтик инде, кызның да үзенең дус кызлары, сакчылары бар. Менә шушы сакчылар кыз белән бергә туйга кадәр, никахка кадәр, Сибир татарлары никахны никах диләр. Менә шушы нигәгә кадәр анда инде әлеге еланы башкаралар. Башкаруның асылында ышануы, нинди ышану бар. Ни кадәр күбрәк елап, кайгырып түгел бу очракта, сөенечтән елау.
Yılap uzatабыз, шуның кадәр кызның гомере әйбәт була. Монда киткәнче елап бетереп китәргә тиештегендә еламыш яшәр өчен. Елау текстында bir яктан әти-әни йорты белән сабулашу, ул әлбәттә эмоциональ яктан искиткеч хәзер дә авыр күренеш. Хәзер дә, чөнки син бер кадәр менә хәзерге белән син үзеңнең гаҗәп ваемсыз рәхәт чагыңнан аны тәмамлыйсың. Бүтән тормыш башлана. Бүтән тормыш башлана. Бердән, икенчедән башка шит җирдә башлана. Син шит җирнең кешесе буласың. Менә Шит гаиләгә керәсең. Шит гаилә, шит авыл, шит урын, социум үзгәрә. Әтиәнең генә түгел, әтиәгә син инде бөтенләй башка статуста кайта башлыйсың. Әле кайтырга да ярамый бит Әле өйгә. бит озаклап кайтмаганнар, син кунак булып кайтасың. Менә монда инде шуңа күрә башта әни үзенең кызын белән саубуллаша. Саубуллаша дигән сүз ул үзенең бердән ана искиткеч горур, чөнки ул тәртиплелек татар дөньясы өчен тәртиплелек дигән сүз ул бузылмыйча чиста килеш кияүгә чыгарга тиеш. Бердән, икенчедән, аның адан өчен тагын бер зур сынау үтәсе бар. Кызы кияүгә чыккач вакытында балага узарга тиеш. Ул ана өчен, ата-ана өчен без сәламәт кыз бирдек, без нәселебезгә нәселебезне каралтмадык, нәселебезгә без үз абруебызны саклый торган, барган җирендә теге нәселне күтәрерлек, акылы белән, мәне белән татар дөньясында ханшасы булсын, татар дөньясында гади генә бер җир эшкәртүченең хатыны булсын, ул ушак бүтән җылысын, матурлыгын, бәрәкәтен тотучы тормышның. Менә шушындай кыз әзерләдек, аның кулында эш белә. Ул мөгалләмәсе дә тәмле. Ягъни ул матур итеп сөйләшә белә. Ул әдәпсез түгел. Аның өстенә ул бары тик шушы иренә генә тугрылыклы. Тагын бер сынауга сәламәт бала алып кайтачак. Менә шуңа күрә ананың кызына багышлап җырлаган җырлары, ул ананың шатлыгы белән әле алдагы борчулары катнашында, шуңа күрә без гаҗәп үзенчәлекле музыкаль ахаң ишетербез. Анда ул теге хәсрәт кенә түгел, анда шундый зур горурлык белән ананың үзенең менә ананың кызына бәйле булган нидер бер төрле миссиясе һәм шунда ул теләкләре бар. Шушындай кызымны санасыннар иде. Шушындай кызымны рәнҗетмәсеннәр, санасын дигән сүз бу рәнҗетү генә түгел, бу аннан да зуррак. Аны урыны булсын иде. Бар әле монда түгел. Киленем, хатынам, син ничек уйлыйсың? Менә сиңа шуны әйтәсе идем әле. Бар монда кит әле дигән җөмлә түгел, чөнки безнең өчен санау, аның статусын тоту. Кызымның да статусы булсын иде. Бу теләк һәм шул вакытта алар бер-берсенең мәхәббәтләре сүрелмәсен иде. Чөнки шушы җан күбәләгенең, ананың җан күбәләгенең бердән бер яклаучысы, саклаучысы аның ире. Ул аны яратса гына саклый ала. Яратса гына ул аның статусын күтәрә ала. Һәм шул вакытта ул статусны тотар өчен бит әле ир аркада, терәктә, шуның өстенә әле ул аның балаларына ата, һәм ул балаларын тәрбияләрлек, үрнәк булырлык ир дә булырга тиеш. Шуңа күрә ананың бүгенге көндә кызын озатыр алдыннан башкарган күңел җыры, ул менә Себер татарларында ул нидер бер төрле аналар ахаңы дияр иде. Ул җыр кечкенә туршай дип атала инде. Менә безнең программада. Туршай дип атала, әйе. Туршай дигән сүз инде ул Себер татарларында тәрҗемә итсәң, гаҗәп матур сүз бит инде туршай. Туршай нәрсә дигән сүзне Кулым аңлата. дигән сүз. Чөнки атны без тур дип тә әйтәбез. Турат дибез бит әле атны. Менә шушы туршай, ул әле сабый ат. Ана эчендә, ата эчендә бу бала сабый. Ağır süsler
Аның йөгерәсе, аның менә шушы Турчанай җырын җырлаганда, анда Себер киңлеге дә әйткәнемчә, менә ананың бөеклеге, ананың бала тәрбияләүгә бәйле бөеклеге менә шушы ачыла. Аннан инде киләбез, менә ул без аны программага без керттек, анда каршы алу җырлары, кода-кодагыларның җырлары, каршы җырлар бар. Алар да искиткеч. Мәгънә, менә безнең татар халкы хәзердә мин аны сизәм. Мин үзебезнең авыл менә татар телен бик яхшы белгән кешеләр белән аралашкан вакытта, ул шәһәр кешесе дә булыр, хәзер шәһәрдә яшәүче дә булыр, ул булыр авылда яшәүче дә. Безнең татар кешесе кешегә бер вакытта да ачыктан-ачык бәреп әйтми. Безнең телебез шактый төртмәле һәм кинаяле. Без шитләтеп төрттерергә яратабыз. Менә шушы төртмә теллелекне безнең халкыбыз югары сәнгать дәрәҗәсенә менгергән һәм ул аны бөек дипломатиягә әйләндергән. Бөек дипломатия. Сез анда карагыз, минем кызыма алай булай, шушындай караш булса, менә шунда җибәреп алабыз да кайтабыз дигән сүзне әйтми татар кешесе. Ул шуны кине төрттереп кенә, бездә менә безнең нәселбез нинди зур. Нинди менә туй йоласы ул нәсел белән нәселне күрсәтү. Без тик торганнан гына Себер татарында гына түгел, Казан татарында да. Тик торганнан гына без үзебезнең туйларыбызда кыз ягы белән әйтик бигрәк тә мәҗлестә. Бездә бит никах кыз ягында. Туй мәҗлесе инде зур туй. Ансы егет ягында үткәрелергә тиеш. Ике якта да менә безнең кыз ягында никах үткәргән вакытта кыз ягы таныштыра үзенә килгәннәр белән. Менә без шушындый, чөнки соңыннан авыл бу социум шушында кала. Алар горурланырга тиешләр минем кызымның кемгә кияүгә китәсен белән. О, нинди шәп җиргә барган дип әйтергә тиешләр бит инде. Кара әле нык нәсел икән. Нык нәсел арасында шушында кинаяле, төртмәле телләр белән җырларны җырлап үткеннәр икән. Үткен икән дигән сүз ул нәрсәне аңлата. Буларның кызларын бик алай, буларны зурлыйсы икән. Буларны кодаларны төшергәндә буларны аласы икән. Буларга без үзебезне дә дәрәҗәбезне күрсәтәсе икән. Менә бу шушы кода-кодагыйлар белән, кода-кодагыйларның кара-каршы каршылашуларында, туй мәҗлесендәге җырларда, аннан соң кызны озатуда башкарыла торган гамәлләрдә. Әлбәттә, без менә монда, без бит Казанга төшкәч, килен булып төшкәч, киленне каршылау йолаларын без күрсәтә алмадык. Чөнки күрсәтергә аның вакыт һәм сәхнәнең үзенең закончалыклары бар. Ләкин без шуңа күрә кайбер Себер татарларының кияү ягында үткәрелә торган кайбер йола гадәтләрен, җырлары белән, биюләре белән без монда кыз ягында күрсәттек. Biz indi mında kullandık. Kilir kitir yoluna potay çeştim. Әйе, килер китер юлыңа будай чәчтем, Себер татарлары җыры. Будай чәчү бөтен татарларга хас. Бар этник төркемнәргә хас. Мәсәлән, мисалга китереп китәсем килә. Себерләрдә будай чәчә. Ул безнең будай дигән сүз, мишәрләр, бигрәктән Нижгар татарлары, алар да ак келәткә озаткан вакытта юлны бик әйбәтләп себерәләр һәм яшь парларның өстенә орлык сибәләр, будай орлыгы сибәләр. Бу ни өчен? Орлыкларыгыз бөтен булсын, ягъни сез ак келәттән икәү булып кирегез дә, өчәү булып чыгыгыз. Орлыкның бөтен булуы бу буыннарны дәвамчылыгын тәэмин итү өчен башкарыла торган менә шундый йола. Инде менә әгәр дә сез игътибар белән туй программасын карасагыз, ул җырның башкарылышын һәм аның яңгырашын, аның көен карасагыз, ул гаҗәп нәзакәтле һәм шул ук вакытта шаккатасың. Халык менә көен дәүләп тапкан бит. Һәм ул искиткеч менә аның ички һәрбер җырның ички миссиясе бар. Ички миссиясе дип әйтәбез, аның энергетикасы бар. Ул дөрес аһәңнәрне табып, менә шушыңа бер төрле горурлык та, ниндидер бер төрле күкләрне дә шушында куша. Тегендә Үзенчәле дәрт тә бар анда. Үзенчәле дәрт бар, чөнки дәртсез була алмый беренчедән. Ул бит дөньяның бөтен ритмы шушы дәрттә. Менә бүген
Шушы мизгелдә кыз белән егетне заткан вакытта аларны ак клетка кертәбез. Казан татарда ак клетка кертәләр. Себерләрдә дә шулай ук. Менә шул вакытта монда синең буыннарың ритмы. Буыннарың ритмы, синең моңа кадәр булган бөтен рухың шушында. Бу рух та шушында күтәрелә, чөнки нәсел дәвам итә. Әле ритм турында әйтеп киттегез. Менә дип дигән уен коралы бар. Ул безнең татар туенда да кулланыла. Менә дип дигән бобин дибез инде бездән русча. Бу инструмент корал турында әз генә сөйләп китегез әле. Әлбәттә, менә без хәзер бубен дип әйтәбез. Ләкин бубен гына түгел, аның менә бу инструментның аның дөңгерләр дип әйтик инде. Аларны теге зур итеп бер төркемгә төркибез дөңгерләр төркеменә. Менә шушы дөңгерләр арасында бар менә Сибир астраган татарлар кабал диләр. Мөселман диненә нигезләнгәндә инде без аны дәф дибез. Ул безнең бик борынгы, иң борынгы инструментларыбызның берсе. Ни өчен? Чөнки анда бердән ул хәрби инструмент, дәрт бирә торган, ритм бирә. Икенчедән барабаннар турында, дөңгерләрнең инде теге тагын зур барабаннары, ул әлбәттә беренче чиратта хәрби инструмент. Икенче яктан карасак, ул рухлар белән аралашу инструменты. Ул давалау инструменты, ул чистарту инструменты, авазы. Мәсәлән, менә без давалау дип әйтәбез, яисә камлани дип әйтәләр бит инде, камчы дибез инде без, кам дигәндә без инде шаманны күз алдына китерәбез. Анда илче бага дигән сүз дә бар әле очрый. Менә кияү типсәү дигән җырларда анда булдым вакшы. Әлбәттә. Багучы. Булдым бакшы, багучы гына түгел, бакшы. Баксы дибез, казаклар баксы диләр. Ул алар шаманнарның менә безнең икенче төрлерәк аталышы, алар багалар да, алар әрвахларны да, алар әрвахлар белән дә аралаша алалар. Әрвах дип әйтәбез бит инде без, татар кешесе өчен әрвахның нәрсә икәнен аңлатып торырга кирәк түгел. Менә шушы синең бакыйлыкка күчкән әрвахларының рухы, шушы алар шушында менәләр. Алар көч бирәләр һәм алар белән бергә менә шушы әйтик, җырда әйткән шикелле, менә шушы рухны бүген бөтен кавымның рухы күтәрелә. Һәм шул вакытта безнең бит төркиләрдә шул исәптән Сибир татарларында элек-электәннән менә без ни өчен тупсага утырырга кушмыйбыз татар кешесенә. Ой, Алла, балакаем, тур тизрәк тупсага утырма, тупсада кем утыра дип. Тупса аркылы без күрешмибез. Тупсадан кирип күрешәбез. Бик күп этник төркемнәребездә килен төшүгә иш бусаганы, тупсаны атлап керә икән, бусага дип атыйбыз. Казан татарларының бер өлешендә ул тупса диелә. Вариантлары бик күп бу сүзнең. Ишекне атлап керүгә бусагасыннан ул тизрәк ишек башына сөлге элә. Бу ни өчен? Чөнки борынгы кавымнарыбыздан килгән ышану бу. Әрвахларны менә шушы безнең кавым яши бит инде, аның тирмәләре. Һәм аның үзенең яши торган шушы тирмәсен куя торган урыны әрвахларын шушы периметрга күмә торган булган. Мәйетләрен. Һәм ни өчен? Чөнки алай-булай яу килсә, әрвахлар күтәрелеп, рухлары белән безне яклыйлар дигән. Без аны «Властелин колец» фильмында күрәбез. Ул бүген көтә популяр. Аватарда біз аны күрдік. Аватар иксен қарадық инде, яра қарғына ярмаса да. Бүгінгі күндә дә безгә аңлашыла бу. Аңлашыла. Чөнки шуңа күрә менә бу әрвахларны чакыру, әрвахлар белән ул туйласында искиткеч күп. Чөнки шатлык һәм шул вакытта синең туйың бер генә ана да, Алла берсә туйына әйбәт үтә дип әйтми. Ходаем кушып, Ходаем рәхмәтләреңне салып, туйларыбызны тыныч итеп, балаларыбыз бәхет итеп үткәрергә насыйп булсын өчен, ул ата-ана өчен бик зур җаваплылык һәм шул вакытта анда төрле хәлләр булырга мөмкин. Ул хәлләр хәзер дә булырга мөмкин. Элек ул хәлләр тагы да күбрәк булган. Ни өчен ак клетка барганчы саклыйбыз? Ни өчен мунча никахтан соң мунча ягабыз да ул мунчаны кияү белән кәләш кергәнче бер кеше саклый, беркем дә кертмичә. Ак мунча диләр әле аны.
Ул Акмунча. акмунч, әлбәттә акмунчага сүздә юк, килен белән кәләшнең мунчасын аны аерым ягучылар гына яга. Аерым утыннар белән генә анда имән утыны безнең татарлар менә әкиятләрдә дә күрәбез. Имән утыны булдымы? Имән утынын ягалар нидә булса җәза өчен. Ә монда хуш исле. Шул ук вакытта артыш ботакларын яндырып, сулары Тәмле исләр тәмле исләр чыгарып. чыгарабыз. Чөнки сакларга кирәк. Ә Себер татарлары йоласында, әлбәттә булар барысы да бар. Туй программасын караганда без кәләшне, инде русча әйткәндә невеста дибез инде, әйме? Һәм җегетне, кияүне без күрәбез йөзләре ябык, чыбылдык белән капланган. Менә шушы чыбылдык турында әз генә безгә аңлатып китегез әле. Себер татарларында гына түгел, безнең бик күп этник төркемнәребездә бар. Без аны хәзердә бу гадәт сакланып килә. Егет белән беренче чиратта кызның әлбәттә битен бөркиләр. Бөркәнчек дибез инде без аны. Бөркәнчек белән аның кызны Чыбылдык астына качыралар. кашыралар, әлбәттә. Ә менә Себер татарларында егетне дә яшерәбез. Ул гомумән менә Себер татарларына менә бу юлаларны семантик ышануларга бәйле аңлатсак, әлбәттә анда кияү типсәүләрдә алар бит дөңгерләр белән аларны шуты бәреп киләләр, алар чистартып менә Bütün шайтаннарын bütün качыралар. шайтаннарны, bütün җирне чистартып бетерәсе. Монда ут та бар, ут та яндыра. Кызны алырга килгән як һәм инде мәҗлескә килә икән, кияү ягы, нүгәрләр киләләр икән мәҗлескә. Аны күч төшерү дип атала ул. Кыз ягына килә егет ягы китерә туйга кыз ягын. Менә Себер татары узун итеп, без аны без уйлыйбыз, кичкенә генә теге бәрәңге кыз көлдә бәрәңге пешерә торган шундый учак сымаклы булып түгел. Бик узун итеп учак ягалар. Ул узун була. Һәм bütün кунакларны, атларын да, bütün улауларын да, әле бит бүләкләр дә килә. Аларның бөтенесен ут аркылы чыгаралар. Ә менә бу чистару магиясына корылган. Ягъни билгесез кавым ул минеке түгел. Аның әллә нинди җин шайтаннар, үзләренең җин шайтаннары булырга мөмкин. Аларны чистарту менә шушы ритуалын башкаралар. Бу ритуал. Һәм менә шушы чистарту ритуалын башкарганнан соң да егетне дә, кызны да әле аларның бөркәнчек бөркиләр. Гомумән егет ягы, егетне бит кыз ягына алып керү искиткеч келәмнәр тоталар баш очында. Шушлайлар итеп алып килә Себер татары. Бу зур хан алып килгән кебек егетне алып килә. Шуңа күрә анда ханым дип эндәшүләр бар. Берең хандыр, берең ханчар. Без инде берең кандыр, берең канчар дип йөрибез. Әлбәттә. Берегез хан, менә син хан, ә син үзеңә ханша аласың. Син үзеңә дәүләтеңне, мөлкәтеңне тотучы, аны идарә итүче аласың. Һәм инде кыз белән егет бер-берсен күрергә тиеш түгел, аның тагын икенче бер шушы юла эчендә тагын бер ритуалы бар. Сылу алу, бит ачтыру. Анда бүләкләр бирелә. Анда менә ниһаять егет ягы дип Кыйса Йосыф дастанында Йосыфны күреп шаккаталар бит әле Зөләйханың Аның шибәрлегенә. Ә монда сылу алу дигән сүз, монда инде сылулары белән соклану. Моңа кадәр сакладылар. Ә менә шуны без кайбер мишәрләрнең кайбер этник төркемнәрендә күребез. Бит ачу, кызның битен ачу, кыз киленне күрсәтү, килен күрергә килүне, аны инде ул безнең икенче көнне Казан татарларында да бар, туйдан соң анда инде киленнең йөзе ачык. Киленне сынау, киленнең уңганлыгын, булганлыгын барлау, ул икенче көндә. Ә менә Себер татарларында әлеге юлалар һәм аның гаҗәп кызыкларын һәр берсенә үзенең җыры бар бит. Әле әйтеп китик әле, май турында, бал турында. Әлбәттә, балмай турында Себер татарларында ул беркадәр без бал каптыра, безнең Казан татарлар һәм май каптыра. Киленне йортка керткән вакытта бу. Кияү йортына килен төшерәләр бит инде. Без татарлар әйтәбез, килен төшә дип, төште дип.
Себер татарлар әйтәләр күш төшерү дип. Менә без күш дигән сүзне без бик әз кулланабыз. Без аны хәзер кулланабыз, бары тик бер генә мәгънәдә умарта кортлары аерылып чыгып киткәндә без күште диләр. Күш тоттык диләр. Менә күшне ояга яптык дип әйтәбез. Күш ул кавым генә бәйле кулланылган. Менә ул алар күшне төшерәләр. Без инде килен төшергәндә, килен инде Урал татарларында килен әле кияүнең йортына кирип киткәнче ул таянчыкка таяндыралар, сарыкка таяндыралар. Сарыкка ике кулы белән таянырга тиеш ул. Ләкин сарыкны кем тотып тора? Аны сарыкны тотып тора. Бу йортның улы килене, бу йортның улы улы. Алар тоталар да, алар бирәләр. Менә бу сиңа таянчык, синең сарыгың була дип. Булар бай яшәсеннәр өчен түгел. Бу килен, алай булай, йортта гауга чыкса, жылы-жылы анасына түгел, әни кайтам торып булмый анда дип түгел. Улы киленгә чабырга тиеш. Хәзер инде уларның иң зур таянчысы. Иң зур таянчыгы. Чөнки гаиләне тотып бетерәсе бар. Табак савыт шалтырамый тормый дигән җөмләне без бик рәхәтләнеп кулланабыз. Бу да татарның мәне. Син инде тизрәк тегендә кайткач, әни бит, әнигә бала һәр вакыт газиз. Әни караулар кычкырып җылап, кызым, юк, иде атаң кайтсын да барык та алык дип әйтергә мөмкин. Улы килен бит, миңа да шулай булды, соңынтын килен авыл дип куярга тиеш. Менә Себер татарларында менә без шуңа күрә бит тәмле телле булсын өчен, ризыклы булсын өчен, май кебек булсын өчен бал каптыра, май каптыра Казан татары. Себер татары сөт эчертә. Икесенә дә сөт эчертә. Нәрсәсен сөт эчертә? Сөт безнең төрки халыкларда, безнең татарда, безнең Казан татарында да. Ул сөт, ул менә Дәртмәннең дә иҗатында бар бит. Сөт китәр ватан калыр. Без аны Идегәй дастанында да күрәбез. Борынгы образ бу. Ул сөт, ул синең рухың, арвахың. Ул синең менә, син ватан дигән сүз сине тотып тора торган синең җинең, син шушында әниеңнең имчәгеннән сөт капкансың. Сөт белән бузулар күп. Сөтне без калдырырга каплаусыз, татар кешесе сөтен төнгә каплаусыз ачык килеш калдырмый, чөнки анда җин үзенең баласын кыендырырга мөмкин. Шуңа монда сөт ул кавым белән бәйле. Егеткә дә кызга да монда киленгә генә түгел, бездән Казан татарында без балмайна киленгә каптырабыз. Себер татарлары икесенә дә сөт эчертәләр. Сөт эчерткәндә аларның әйтә торган гаҗәп үзенчәлекле җырлары бар. Шуларның берсе әлеге дә баягы яр-яр. Әлеге дә баягы яр-яр. Яр-яр дигән вакытта, әлбәттә, ул беренче карашка яңгырашу ягыннан ул аваз ияртеме кебек. Ул рефрен булып ритмик структураны, җырның ритмик структурасын тотып тора. Яр-яр, яр-яр дип бара. Фразаның азагында кабатлана инде. Ләкин яр-яр дигән сүз без аны инде син ярың, синең яртымың, ярың бөтмәсез, сез икегез бер бөтен, сез икегез бер бөтеннең ярлары. Ярымнары яры. Әлбәттә, Русча әйткәндә инде менә половинки одного целого. Бер бөтеннең ярлары сез, яр-яр. Шуңа күрә без, ләкин без аны яр-яр дип ул мәгънәдә калмыйбыз. Без минем ярым, син минеке, мин синеке, син минеке. Хәзер дә безнең туйлаларында безнең популяр туй дип әйтгәндә теге тамадалар, хәзерге тамадалар үткәрә торган туйларда да менә бу яр-яр кергән сүзләрне, ярым-ярымнарны без кулланабыз. Ләкин Себер татарында ул әлбәттә әйткәнемчә керә бер өлеш аның стартлары аркылы ул күбрәк шушында, ләкин ул кыз узатуда да без аны күрәбез. Сөт эчертүдә дә, кыз менә каршылауда да без аны күрербез. Чөнки төп миссиясе, төп мәгънәсе әлеге юланың һәм аның эчендә башкарыла торган бу җырның сез хәзер бер бөтен. Сез бер бөтен. Бер бүтеннән генә барлыкка килергә мөмкин яңа үсенте. Яңа үсенте инде ул буының дәвамы, яңа балалар. Булмаман Себер татары булсын, Казан татары булсын, татар милләте өчен туй йоласы, аның иң зур мәгънәсе ул
сәламәт, яңа буынны калдыру. Җитлеккән егет белән җитлеккән кызга bütün ышануларын туры китереп, берсен-берсе белән кавыштырып, аларны ике ярдан бер бөтенне ясау, ул әлбәттә, менә бүгенге җөмлә белән әйтсәк, ул инде милләтнең дәвамы. Шуңа күрә мин үзем исәплим, җыр һәм бию ансамбленең менә бу катлаулы темага һәм шул ук вакытта искиткеч миссиялы темага алынуын мин инде зур казаныш дип исәплим. Һәм инде аңлавымча, менә мондый программалар җыр һәм бию ансамбленә, алар әлбәттә бу программа, ул тулы бер бүлекне тотып тора торган программа. Ул бердән җыр белән генә түгел бит әле. Анда Oyun kuralları бар, костюмнар, бию хәрәкәте. Бию хәрәкәтләре турында әйтеп китегез әле. Без инде аны аңлыйбыз, драбушка дип. Татарча ничек була ул? Себер татарларының биюләренә килсәк, гомумән Себер татарларында без менә бию дигән сүз юк. Себердә бию юк. Себердә бар аяк уен. Аяк уен дип әйтәбез, татар урысчага тәрҗемә итсәк, игра ногами. Әлбәттә шулай. Алар өчен аяк, шушы зур аяк белән менә бу хәрәкәтләрне ясау, шушы зур бер уенның тагында зуррак бер уены. Алар Себер татарларында күмәкләшеп, парлашып бию юк. Себер татарларында бар аяк уенда төйтерү. Алар аны әйтә төйтерү дип. Без инде әйтәбез казанча, әдәби телчә төйдерү дип. Төйдерәбез, ягъни алар аяк белән гел төйдерәләр, ләкин Ритм сугалар. Ритм сугалар. Һәм ул ритм суының гаҗәп бер үзенчәлеге бар. Себер татарында нинди генә йолада ул аяк уен башкармасын. Анда, мәсәлән әйтгәндә, мине сәхнәгә чыгарганнар икән, Себер татары сәхнәсез бийми. Себер татарына тигез җир булырга тиеш, ләкин тигез җиргә җәелгән булырга тиеш такта. Шыңлап торсын өчен. Шакылдап торсын. Шакылдап һәм ритмны тотарга тиешләр бөтенесе. Һәм менә мине чыгарганнар икән, минем төп максатым алда аяк уен уйнаган биюченең, уенчыны мин үземнең уеным белән бәреп чыгарга тиешмен. Менә бу сынау. Һәм шуңа күрә Себер татарларында аяк уен дип әйтәбез икән, анда ул искиткеч үзенчәлекле ритмга һәм шул ук вакытта ул ритм уенчының аягына, дәртенә, күңелендәге дулкыннарга, аның менә ниндидер бер төрле искиткеч дәртләрне бер төрле килгә әйләнерлек дәрәҗәдә ул шундый ритмнар бәрә башлый. Һәм шаккатасың. Һәм ул ритм ул Себер киңлеге. Себер киңлекләрендәге ат тавышлары, анда бит меңәрләгән атлар йөргән бит инде. Аны җайдагындагы киң күкрәк, ачык йөз, менә аларны ул аяк уенда ишетәсең инде. Бу ритмларны без сизәбез көйнең төзелешендә дә. Менә такмаклар бар. Такмакта бит инде кызу темпта сүзләр бара. Себер фольклорында да шундый такмакча язылган көйләр яңгырый. Бездә менә ул разы көйен башкарабыз без. Анда да шундый ук менә ритм. Инде менә бу шушы аяк уенын күрсәң, бу ритм безгә аңлашыла бүтән төрлерәк. Мин инде менә бүгенге очрашуга бәйле мин бер генә җөмлә әйтер идем. Җәмәгать, сезгә ничектер мин менә үзем эшләдем, минем хәзер тагын бу программаны карыйсым килә. Әгәр дә сез менә бүген сөйләгәннәрне бер кадәр
тыңдап нәрсәнендер ачыкларга телисез икән, рәхәтләнеп программаны карагыз. Аны менә бу безнең бүгенге чыгышыбыздан соң карасагыз, сез күп әйберне аңларсыз. Бер генә җөмлә белән тәмамлыйм. Халкыбызның байлыгы әле без ачмаган, күрмәгән, халкыбызга күрсәтмәгән байлыклары чиксез. Исән имин булып, сезгә кабат шушы байлыкларны җыр һәм бию ансамбле белән берлектә җиткерергә насыйп булсын дип әйтик. Рәхмәт.